Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Фирүзә, сезне сәламлим. Музыкаль каймак хит парадын башлап җибәрәбез. Бүген җырчыларыбызның яраткан шәһәрләре буйлап сәяхәт итәрбез. Маскаларда, QR-кодларда кирәк түгел. Бары тик урыннарыгызда гына утырып карагыз. Киттек. Музыкаль каймак хит парадын премьер белән башлап җибәрәбез. Бу җырчының яраткан шәһәрләре күп: Петербург, Мәскәү, Казан. Күптән түгел генә ул Кипрда Пафос шәһәрендә ял итеп кайткан. Андагы тынычлык һәм урамдагы чисталык Русланны таң калдырган. Димәк, яраткан шәһәрләр исемлегенә тагын бер шәһәр өстәлде. Руслан Трапезниковны каршы алабыз. Adashma jillarida, ashonma shillariga, adashgan hislarga, ashonma. Bir bek motor sening rasm, istalik edi menda, yo'qqa chiqdi men ko'pmi izladim. Aşık terasadan jillarga açtım iken, isteligin yok irkem. Adashma jillarda, adashma jillarda, jil dovulda irmelarda. Adashma, adashma, aşanma jillarga, adashgan hislarga. Kilali mening yonlarima, kilali, kilali. Tutam bizning va'dalarini, kutarman men o'zingni. Yo'g'asa da istalik urasim yana shamdagina meni tiqimirlik yor etib seni kela ko'rasin. Adashma jillarda, adashma jillarda, jil dovulda irmelarda. Adashma, adashma, ashonma jillarga, adashgan hislarga. Kilali mening yonlarima, kilali, kilali. Senin mahtur rasmini esledim men jillarida, ikov yurgan azardan izladim. Topolmadim bir yerda, abas yurgan izlarida bitirilib ayirma. Adashma jillarda, adashma jillarda, jil dovulda irmelarda. Adashma, adashma, ashonma jillarga, adashgan hislarga. Kilali mening yonlarima, kilali, kilali. Сезгә тагын бер премьера тәкъдим итәбез.
Әле генә табадан төшкән клип. Җырчы Илнат Фәрхуллин ул клипны TMTV Production командасы белән төшерде. Нәтиҗәсен берничә минуттан күрерсез. Илнат өчен иң кадерле һәм якын шәһәр ул әлбәттә Казан. Аның бу шәһәр белән бик күп хатирәләр бәйле. Начары да, яхшысы да бар. Казан минем өчен number one ди җырчы. Ягъни иң беренче дигәнне аңлата. Ә хәзер Илнат Фәрхуллинның клибын карыйбыз. Let's go! Серле караш, ул бит бары синдә генә. Тормышымда татлы язмыш, тик син генә. Син бит минем язмышымны язылы иткән. Рәхмәт сиңа пары булганы өчен иркән. Күңелләрдә җырлар туа син булганда. Бу дөньяда шулай яктыдыр син булганга. Йөрәкләрдә һәр чак кояш син булганга. Яшәүләре үзе бәхет син булганда. Күзләремне нурландырган ул син генә. Сөюемә канат куйган тик син генә. Бер сүз дәшәм яратамын сине генә. Минем өчен син бит җаным тик бер генә. Күңелләрдә җырлар туа син булганда. Бу дөньяда шулай яктыдыр син булганга. Йөрәкләрдә һәр чак кояш син булганга. Яшәүләре үзе бәхет син булганда. Яшәүләре үзе бәхет син булганда. Син булганга. Йөрәкләрдә һәр чак кояш син булганга. Яшәүләре үзе бәхет син булганга. Син булганга.
Узган атнада алар хит парадка көчле ташкын булып килеп кирде. Бүген инде 8нче урынга ук менеп җиттеләр. Ильяс Шәйхмәтов һәм Рөстәм Мөхәммәтҗановның клиплары безне җәй көннәренә алып кайтса, җырлары бер ел фасылына да бәйле түгел. Мәсәлән, Ильяс та үзен бер шәһәргә дә бәйләми, барысын да үзенчә матур күрә. Иң мөһиме, сагынып, яратып, көтеп торучылар булсын ди ул. Рөстәмнең иң яраткан шәһәре Түбән Кама. Кайда гына булса да ул анда сагынып әйләнеп кайта. Түбән Камага зур сәлам юллыйбыз һәм дуэтны тыңлыйбыз. Рустам, сен жырлый беләсең дип ишеттем. Ильяс, әзрә жырлый белә шунда. Сен жырлый беләсеңме? Үзгә ноталарга әгәмне. Алайса, бәлки клип яздырырбыз. Күпме? Сөйләшербез. Шәлләмә карашларыны ичмасаң, күз тидерсәң дә ярый бер дә туймасаң. Авырмы сиңа бер көлсәң, елмайсаң, көлмәсәң хәзер сине Белми алыга, ыялма, карашларыңнан айырма. Яктырта, кыяшым син карагында. Югалма, янымда бул, янымда. Тагында, елмай син тагында. Син елмайганда, мин көкнең 7нче катында. Тагында, күлсәң дә шәп була. Син көлгәндә уйларымда лав гына. Шәлләмә карашларыны ичмасаң, күз тидерсәң дә ярый бер дә туймасаң. Авырмы сиңа бер көлсәң, елмайсаң, көлмәсәң хәзер сине көти. Шәлләмә карашларыны ичмасаң, күз тидерсәң дә ярый бер дә туймасаң. Авырмы сиңа бер көлсәң, елмайсаң, көлмәсәң хәзер сине көти. Яратып туктама, мине эзләп тапкан әкияттән уянма. Кайгыра, әллә башым ярыла. Кирәктер шул гына, кабатлыйм тагында. Елмай син тагында, син елмайганда, мин күкнең 7нче катында. Тагында, көлсәң дә шәп була. Син көлгәндә уйларымда лав гына. Шәлләмә карашларыны ичмасаң, күз тидерсәң дә ярый бер дә туймасаң. Авырмы сиңа бер көлсәң, елмайсаң, көлмәсәң хәзер сине көти. Шәлләмә карашларыны ичмасаң, күз тидерсәң дә ярый бер дә туймасаң.
Ярыш кызганнан кыза бара, музыкаль каймак тапшыруы дәвам итә. 7нче урын ияләре Гөлназ һәм Илсур Шәрипҗановлар. Бу җырлы гаилә Казанда яши. Вакытлары булган сайын Илсурның туган ягы Актанышка кайтып киләләр. Гөлназ белән Илсурның кайсы шәһәрләрдә, районнарда, авылларда йөргәнен аларның Instagram битеннән белеп була. Ә хәзер шундый көттем дип аталган җырларын ишетербез. Клипларын күргәч, кемнең кемне ныграк көткәнен дә аңларбыз. Карыйбыз. Biz turmuşda gül нәрсәдер көтәбез. Мәсәлән, хезмәт хакын, ял көннәрен, тәшенең кире кайтып китүен, ис һәм тәм сизүнең кире кайтуын. Исәнмесез, эфирдә әйдә шәйник тапшыруы. Бүген безнең студия кунаклары шулай ук көтә-көтә гарык булган кешеләр. Танышыйк әле. Бүген безнең студиябызның кунагы Татарстанның, Башкортстанның үзешчән популяр артисты Радик Фатхетдинов. Каршы алыгыз. Мен бик популяр артист, иҗади кеше. Беләсездер инде. Беләсез бит, бөтенегез. Һәм нәрсә әйтмәкче, 1 ел буе мен беләсез бер нәрсә көтәм. Нәрсә? Аранжировка. Ол аранжировка ясауның нәрсәсе бардыр инде ме? Хәзерге бит татар җырчыларының бүтән җырларының аранжировкалары бүтәнесе дә бер төсле. Siz minə küləş что ли, мен аңламыйм. Шулай бит инде. Әйдә, шәйнәп торма мин. Сез гаилә психологы тырыштыгыз каршы. Тынычланыгыз. Әйтегез әле, Радик, кем ул аранжировщик? Кем? Мухин, Марат Мухин. Игътибар экранга. Шалтыратам, трубкасын алмый. Студиясына бардым, студиясын ишеге бикле. Вообще менә бер сүз белән генә әйткәндә, менә гарык уже. Студиябызның икенче кунагы, каршы алыгыз. Рәхим итегез. Мин кайчандыр 25 елга түзләп башлаган йортта ипотека фатир алган идем. ЖК моң торак комплексыннан 6 ел буе шлоктам әлдә тапшырмадылар. Билгеле бер чыганакларга ышансаң, застройщик Саматов уятсыз һаманда кашып йөри. Дөресен әйткәндә, көтә гарык булдым инде мин. Хираттагы кунагыбызны каршы алыйк. Әйдәгез, шәйник. Минем Аллага шөкер барда яхшы. Мин артиста түгел, фатирым да бар. Но мин шулай ук сездән кебек көтеп яшим. Хатынымның узак итеп җыенганын көтеп яшим. Һәр көнне бит ул. Көндез, иртән, кич, көттерә. Менә хәзер үзе дә килеп җитәргә тиеш. Бераз көтик инде. Әйдәгез, ул килеп җиткәнче берничә репортаж карап үтик. Шундай көтті арып бітті. Һәр түн сайын бер абымнан сине сұрап йоклап киттем. Мин бит сине шундай көттем. Мен ялгыштым, мен кап кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Мин бит сине шундай көттем. Чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Мин бит сине шундай көттем, антлар вәгъдә сагыш иштем. Очраттым да бүгеннән үк, мәңгелеккә диеп сөйдем.
Şıkkanşı yollarıma Rıma rıma Yatlarını sen diyeydin Мен бит сені шундай күттім Көте арып біттім Her gün sayın bir abımla Seni sırap yıklap gittim Мен бит сені шундай күттім Мен ялғыштым, мен қалт кидім Сен шыққаншы юлларыма Рыма Ятларны сен диейдім Мен бит сені шундай күттім Мен ялғыштым, мен қалт кидім Сен шыққаншы юлларыма Рыма Ятларны сен диейдім Мен сені күттім. Музыкаль каймак хит парадының чираттагы резидентлары белән танышып китәбез. Тагын бер җырлы гаилә Рамилә һәм Рамил Хайретдиновлар. Алар җырларындагы кебек бер-берсенә күз атып, затлы итеп киенеп йөриләр. Һәм әлбәттә икесе дә Казан шәһәрен яраталар. Ә клипларын нинди шәһәрдә төшергәннәрен үзегез күрерсез. Рамилә һәм Рамил Хайретдиновлар бүген 6нчы баскычта. Icmağımlı min taptım Suyu tulu gözlerinde Bir kürde min battım Sen de mine kız attın Min de sine kız attın Kükreğimde sönüp barman Hislerimle uyattım Sen de mine kız attın Sine kız attın Kükreğimde sönüp barman Hislerimle uyattın Günlerimde yap yaktı Dünlerimde yap yaktı Mehabbeti taşıp durgan Tağım bir tağım attı Sen de mine kız attın Minne sine kız attın Kükreğimde sönüp bargan Hislerimle uyattın Tağım attı ay kalktı İğrinlerine tatlı İğnelerinin irkesinden Yüreğime ut kalktı Sen de mine kız attın Minne sine kız attın Kükreğimde sönüp bargan Hislerimle uyattın Sen de mine kız attın Minne sine kız attın Kükreğimde sönüp bargan Hislerimle uyattın Kükreğimde
Йөрәгемдә сүнеп барган хисләремне уятты. Музыкаль каймак хит парадының 5-нче баскычына да менеп җиттек. Бу урынны әниле кызлы дуэт Ләйсән Гимаева һәм Таңсылу яулады. Таңсылу Казанда туган, Казанда яши. Ул тулайым Казан кызы. Ләйсән дә бу шәһәрне ярата. Тик Алабуга шәһәре аңа бик якын. Ләйсәннең әти-әнисе дә анда яшәп алган һәм хәзерге вакытта туганнары да Алабуга шәһәрендә гомер итә. Җай килгән сайын анда кайтып, истәлекле урыннарда йөреп керәләр икән алар. Без дә Ләйсән Гимаева һәм Таңсылу белән көзге урамнардан йөреп керик. Игътибар экраннарга. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, кирәк икәнлеген үзеңнең. Әгәр тойсаң алтын бер төгенә, тиң икәнен һәрбер сүзеңнең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, кирәклеген йөрәк җылыңның. Әгәр тойсаң шын корышта итеп, син яшәгән гаилә тылыңны. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, җаным диеп дәшсә якының. Җирдә яшәү рәхәт, бүтәннәргә җылы бирә алса ялкының. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Музыкаль каймак хит парадын дәвам итәбез һәм Зәйнәп Фәрхетдинованың яраткан шәһәрләре белән танышабыз.
Жырчы кечкенә вакытында Үзбәкстанда яшәгән. Ташкент шәһәрендә Арк дигән җирләрдә су кергәннәрен, туганнарына барганнарын сагынып искә ала ул. Бала чак шәһәре Азнакайны да онытмый җырчы. Ул анда лагерьга йөргә һәм кыш көннәрендә чанада, чаңгыда шуарга бик яраткан. Зәйнәп Фәрхетдинова зур шәһәрләргә мөкибән китсә дә, Мәскәүне түгел, Казанда яшәүне сайлаган. Бала чак хатирәләреннән бүгенге көнгә әйләнеп кайтабыз да Зәйнәп Фәрхетдинованың TMTV Production белән төшергән клибын карыйбыз. Günler ötüp bara Kimin ergine Onu sanagan Mehabet mi Beri hıyallarga Jili dağıllar Üttü aradan Kütem sine yine de kupten Ütken yine de üpkem kolmagan Sağışılarım, yalğışılarım bilen Işkanı kitkeni jiligen dağ
Популяр җырчыларның җырларын тыңлап, клипларын карап, без инде музыкаль каймак хит парадының 3нче баскычына да менеп җиттек. Бу урынны Эльмира Нәгыймова яулады. Безгә билгеле булганча, җырчы Ярчаллы шәһәрендә яши. Тик һәр даим эшләре буенча Казанга килеп йөри. Җырлар яздыру, концертларда катнашу һәм башкалар. Бу җайда Эльмира TMTV Production белән Ярчаллыда клип төшергән. Һичшиксез Ярчаллы җырчының яраткан шәһәрләренең берседер. Барса бетте, уртак түгел, таңыбыз хәзер инде бөтенләйгә аерылды юлыбыз. Ничек инде, ничек була, алга таба нишләргә, нинди дәвалар табыймсың сүрелмәгән хисләргә. Ләкин сине оныта алмыйм, элеккечә яратам, көндә ничә уйларымда яныңа барып кайтам. Ләкин сине оныта алмыйм, элеккечә яратам, көндә ничә уйларымда яныңа барып кайтам. Син дип уйлаган уйларының кайчан булыр, ахыры кайчан гына туктар икән бу сагышының яңгыры. Ничек инде, ничек була, алга таба нишләргә, нинди дәвалар табыймсың сүрелмәгән хисләргә. Ләкин сине оныта алмыйм, элеккечә яратам, көндә ничә уйларымда яныңа барып кайтам. Ләкин сине оныта алмыйм, элеккечә яратам, көндә ничә уйларымда яныңа барып кайтам. Ләкин сине оныта алмыйм, элеккечә яратам, көндә ничә уйларымда яныңа барып кайтам. Ләкин сине оныта алмыйм, элеккечә яратам, көндә ничә уйларымда яныңа барып кайтам. Көндә ничә уйларымда яныңа барып кайтам. Икенче баскычка күтәрелгән дуэтны каршы алабыз. Җәмилә Асадуллина һәм Илгиз Шәйхразиев. Илгизнең дә яраткан шәһәре Ярчаллы икән. Ул анда туган, үскән һәм яши. Зур шәһәр булуына карамастан, Чаллының урамнары, проспектлары киң, агачлары да күп. Шуңа күрә Илгизгә кешеләр дә әзрәк кебек тоела. Кеше күп булган җир минем концертта булса гына ошый дип шаяртып әйтә җырчы. Җәмилә Асадуллина белән Илгиз Шәйхразиевның TMTV Production командасы белән төшерелгән җәйге клипларын тәкъдим итәбез.
Күрәсезме? Мин дә күрәм. Мин интернет шилтәрендә барысында күзәтеп барам. Сез дә шулай эшләгез. Сизәсезме? Музыкаль каймак хит парадының иң биек ноктасына да килеп җиттек. Абсолют лидерны, бәлки лидерларны озакламый беләбез. Тик башта барлык җырчыларны да кабат тыңлап чыгабыз. Adaşma şiirlerde, davulda yürmelerde. Adaşma, adaşma, ışanma. Күңелләрдә җырлар туа, син булганда. Бу дөньяда шулай яктыдыр син булганга. Йөрәкләрдә һәр чак кояш син булганга. Яшәүләре үзе бәхет син булганда. Шәлләмә карашларыны ичмасам, күз тидерсәң дә ярый бер дә туймасам. Авырмы сиңа бер көлсәң я елмайсаң, көлмәсәң хәзер сине көтти. Мин бит сине шундый көттем. Мин ялгыштым, мин кат кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия иде. Син дә миңа күз аттың, мин дә сиңа күз аттым. Күкрәгемдә сүнеп барган хисләремне уяттың. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләренең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Көтәм сине инде күптән, үткән инде үпкәм калмаган. Сагышларым, ялгышларым белән, очканы киткән җиргә таралган. Ләкин сине оныта алмыйм, элеккечә яратам. Көндә ничә уйларымда яныңа барып кайтам. Ләкин сине оныта алмыйм, элеккечә яратам. Көндә ничә уйларымда яныңа барып кайтам. Ай, балам, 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 ақ иділден камышы, таң алдынан чуть-чуть тиле, сандуғачлар тауышы. Музыкаль каймак хит парадының абсолют җиңүчеләре Гүзәл Уразова һәм Камиля Хакимова. TMTV Production белән төшергән клибында да алар бал кортлары образларына кереп, тырышып эшләгән эшнең генә нәтиҗәсе булганлыгын аңлаттылар. Тырышкан табар һәм беренче урынга менеп җитәр. Җиңүчеләребезне котлыйбыз һәм карыйбыз. Әйдә әле болыннарга, бал кортлары булып ұшайық. Матурлыкны күреп үзебезгә, әкияте дөнья ачайык. 1, 2, 3, 4, 5 Тату гаилә зур көч, бергәләп эшлибез бик зур эш. Әйдәгез очабыз без, татлы балларны җыябыз. Матур савытларга аны куябыз без, нинди гүзәл бит дөньябыз. Әйдәгез очабыз без, татлы
Övünüş mucize. Onun günü birde yol etmişe, şifalı balını jeyip uzak. Eşni yaratırga, Hem tırış bulurga, bal kurtundan örnek alırga. eyde kız aşabız biz, tatlı ballarını jeyabız. Matır savutlarga, anı koyabız biz, ninde güzel bir dünya biz. Eyde kız aşabız biz, tatlı ballarını jeyabız. Matır savutlarga, anı koyabız biz, ninde güzel bir dünya biz. Eyde bulunarga, bal kurtları bulup uçayık. Motorlukla көріп өзі әкияти dünya aşayık. Береги өздік пеш, татулайлы зор кеш, біргелеп эшлейбіз бик зор эш. Eyde біз ұшабыз біз, татlı балларны жиябыз. Мотор сауыттарға аны қоябыз біз, нинди güzel bir dünya biz. Eyde biz ұшабыз біз, tatlı ballarны жиябыз. Мотор сауыттарға аны қоябыз біз, нинди güzel bir dünya biz. Нинди güzel bir dünya biz, нинди güzel bir dünya biz. Шәһәрләр буенча сәяхәтебез тәмам. Җырчыларның хатирәләре белән дә таныштык. Музыкаль каймак хит парады да азагына якынлашты. Ә берничә минуттан TMTV каналында музыкаль реалити-шоу Яңа йолдыз проектының чираттагы чыгарылышы булачак. Урыннарыгыздан кузгалмагыз. Ә мин Фирүзә сезнең белән сау булашам. Пока-пока. Thank you.